Гадәттән тыш хәл Түбән Кама районының Байгөл авылында килеп чыккан. Берничә участокны су баскан. Халык чаң суга тиешле чаралар күрелмәсә, башка йортларда су астында калырга мөмкин дип борчыла. Бу хакта алдагы материалда. Dünya su bastı. Bütün teplitsalarını teplitsa kete degeni teplitsa orunda kaldı. Ну bütün bizden oturtkan şisnoklar ağıp gitti. Гөлүсе ханымның бакчасы хәзер күбрәк күлне хәтерләтә, каягына атласаң да аяк өсте юеш. Байгыл авылындагы берничә участокны су баскан. Биредә яшәүче олы буын куркып яшәсә, яшүсмерләр көймә белән йөреп шуннан кызык таба. 7 yıl yaşayayım ben bu avulda. 7 yıl mala bakçadan suaga. Пока o suaga kitkinçe, пока jir kipkinçe, 2-3 atna, 4 atna bir ay. Mında traktorda kirtip bulmay, sirip de bulmay, oturtup da bulmay. Халык әйтүенчә, су һөҗүме ел сан күзәтелә, көннәр җылыну белән биредә резин итексез йөри булмый. Бу мәшәкатьне авылга керү юлындагы су торбасы тудыра икән. Mında yol salganda dürüst işlemәгәннәр, трубаны авылга кертеп калдырганнар. Вот күп мен yolda келем, именно шушы Байгыл авылында гына труба авылга керә. Вот чуть-чуть кенә 100 метр, 150 метр анда зур труба салдылар. Авылны әйләнеп, нишләптер безне менә шунда тоташтырмаганнар, тоташтырырга кирәк. Менә шушы ике юлны. Каенлы ол җирлеге башлыгы белдергәнчә, су агымын үзгәртеп булмый. Шулай да бүген урынга белгечләр чыгып, әлеге мәсьәләне хәл итү юлларын табу өстендә эшләячәк. Альбина Вәлиева, Фәхри Исламов, яңалыклар.